Менә 40-ка якынлашкач, беренче мәхәббәт турында җырымны җырлап карыйм әле хәзер. Аккошылар ишетеп салкында, аккошылар салдылар ялкынга. Әзер мен барына кирәксә тагында саф исле сөюем хакына. Аккошының каралары бүләге, син минем күңелем теләге. Жаныма кагылдым, таптым да кагындым, уянды хыялым дүрләре. Аккошылар ишетеп салкында, аккошылар салдылар ялкынга. Әзер мен барына кирәксә тагында саф исле сөюем хакына. Аккошылар ишетеп салкында, аккошылар салдылар ялкынга. Әзер мен барына кирәксә тагында карлы сөюем хакына. Аккошылар бәхеткә күмелде, иреннәр иренгә үрелде. Күрмәдем ятларны, хыялым акланды, шул үзе мәхәббәт түгелме. Аккошылар ишетеп салкында, аккошылар салдылар ялкынга. Әзер мен барына кирәксә тагында карлы сөюем хакына. Аккошылар ишетеп салкында, аккошылар салдылар ялкынга. Әзер мен барына кирәксә тагында карлы сөюем хакына. Аккошылар уйларын таратты, бар дөньям син дип җан атты. Күрмәдем ятларны, хыялым акланды, җан тәнем тик син яратты. Аккошылар ишетеп салкында, аккошылар ишетеп салкында, аккошылар салдылар ялкынга. Әзер мен барына кирәксә тагында карлы сөюем хакына. Аккошылар ишетеп салкында, аккошылар салдылар ялкынга. Әзер мен барына кирәксә тагында карлы сөюем хакына. Әзер мен барына кирәксә тагында саф исле сөюем хакына. Ак карлы сөюем